Сәлем, минем рәсем ясарга яратучы дустым. Безнең бүгенге мастер-классыбыз файдалы һәм тәмле булачак. Без кастрюль тулы тәмле аш ясаячакбыз. Башта озынча түгәрәк ясыйбыз. Бу кастрюльнең өске кырые булыр. Тик аның эчендә гади аш түгел, чуаш ашы булачак. Чуашлар ашларны бик яратып ашый һәм дөрес эшли, чөнки ашлар бик файдалы. Хәзер кастрюльнең ян якларын һәм аны утырткан аслыкны ясыйбыз. Чуашлар, дусларым, нинди ашлар пешерә соң? Әйтик, салма яшки дип аталучы чумар ашын. Бу ашны пешергәндә кайнап торган шулпага чый камыр кисәкләре салалар. Алар пешеп чыккач, чумарлы аш әзер була. Бу бик тәмле. Кастрюль тышына нәрсә ясадың дип сорыйсыңмы? Мин чуаш милли бизәге ясыйм, дустым. Бу үсемлекләр дә, хайваннар да, яки безнеке кебек туры пишмаклык белән квадратта булырга мөмкин. Бик матур килеп чыга. Искиткеч. Дусларым, безнең кастрюль эчендә нәрсә булыр икән? Пултаран яшки дигән бик тәмле аш булачак. Ул балтырган, ит, төрле үләннәр салып әзерләнә. Син шулпалы ризыкларның беренче аш дип аталуын белә идеңме? Бу нигә шулай икән? Алар ярышларда катнашып, беренчелекне яулыйлар дисеңме? Юк инде. Гадәттә шулпалы ашларны беренче ашыйлар. Исеме дә шуннан чыккан. Минемчә, бу аш тәмле булачак. Ашны ашау өчен кашыкта ясап куйыйк. Нә шулай? Элек кашыкларны тимердән түгел, агачтан ясаганнар. Кайнар шулпаны агач кашык белән ашаганда кулда пешми. Рәсемебездәге кояш та балкый башлады. Димәк, төсле карандашлар белән буяр вакытта җитте. Ура, бу минем иң яраткан мизгелем. Беренче эш итеп мин кулыма кызгылт көрән карандашны алам һәм кастрюльне буйым. Чуашныкы дип тагын нинди ашларны әйтеп була икән? Шалканлы борычны, бәрәңге барлыкка килгәнче бездә бик күп итеп шалкан үстергәннәр һәм аны бәрәңге урынына ашаганнар. 18нче гасырда безнең якларга бәрәңге алып кайткач, аны ашларга да куша башлаганнар. Мин синең ашыңны кабып карар идем. Яратам инде шул кызыл карандашны. Аның белән мин кастрюльдәге бизәкләрне буяп чыгам. Бизәкләрдәге кызыл төс нәрсәне аңлата? Бу ут һәм бәхет төсе. Чыннан да тәмле аш ашагач, кәефләр күтәрелеп китә бит. Әйеме, дустым? Кастрюльне чын рәссамнар кебек бизәүне дәвам итәбез. Әйе. Искиткеч. Бик матур килеп чыга. Зәңгәр карандаш белән кастрюльнең эчке кырыйларын буйыбыз. Тик аның белән каты басмаска тырыш. Карандашны кәгазьдә җиңелчә генә йөртеп ал. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Арыш ипи телемнәрен мин кызгылт сарыга буядым. Хәзер аларга сары төс йөгертеп чыгам. Бу ипине арыш оныннан пешерәләр. Арыш үзе кояшның җылысын сеңдереп үсә. Бар да бик гади. Чуашларның бер кызык гадәтләре булган. Алар басуга килгәндә үй ишекләрен ачык, өстәлендә ипи белән тоз куеп калдырганнар. Моны арган юлчылар ял итеп ашап эчеп чыксыннар өчен эшләгәннәр. Бу чуаш халкының кунакчыллыгын күрсәтә. Ашны яшел, зәңгәр һәм кызгылт сары карандашлар белән ясап бетерәбез. Бу ашта ниләр генә юк. Һәм аларның барысы да бик файдалы. Онытканмын. Тәмле аш, дусларым, нинди булырга тиеш? Уйлап карагыз әле. Тәмле аш безнең дусларым кайнар булырга тиеш. Шуңаның өстеннән күтәрелүче барны да ясап куйык. Булды бу, ашыбыз әзер. Кунакларны чакырсак та була. Мин сезнең белән сау булашам.